Анкарада 13 сагат. Исәнмесез мөхтәрәм тыңлаучылар. Сез Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 16 метрлы кыска дулкынның 17615 кГц ешлыгыннан 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А иярченнәре белән www.trdinle.com интернет адрес аша һәм кесә телефоннарының TRT-Dinle тыңла кушымтасыннан Вот Эст радио каналыннан тапшырыла. Бүгенге чыгарылышта 1000 еллыкның беренче шериге программасы белән кызыклы темалар язмасын тәкъдим итәрбез. Хуҗа Насретдин җыйныры. Бүген Төркиянең иң мәшһүр мәзәкләренең чагынагы Хуҗа Насретдинне рәхмәт һәм Аллаһның ярлы кавы белән искә төшәбез. Хуҗа Насретдин гомум карашка күрә Ак шәһәрдә яшәгән Госманлы падишаһы Йылдырым Баязит чорында яшәүенә ышаныла. Хәзер җаваплылыгы, җитез зирәклеге, акылы белән кешеләрне бер яктан уйландыртучы, шул вакытта көлдертүче дә мөһим тарихи бер зат. Хуҗа Насретдин мәзәкләре белән йөзләрчә ел әвәлгесеннән кешеләрне яктыртырга дәвам итә. Франциядә мөселманнарга карата нәфрәт сүзләре, дискриминацион кануннар һәм һөҗүмнәр арта бара. Израильнең Газига каршы сугышы тәэсирендә шиктән тыш уңшы фикерләр Европаның зур өлешендә тиз җәелә. Исламофобия инде яшерен түгел, аеруча Франциядә киң тарала. Франциядагы исламофобияны күп очракта аның колониаль үткәненең чагылышы итеп аңларга мөмкин. Дөньявилык, миграция һәм милли үзенчәлек кебек көнүзәк мәсьәләләр зур роль уйнаса да, бигрәк тә Төньяк Африкадагы Франция колониализмының мирасы бүгенге киеренкелекләргә нигез салды. Без хәзер күргәннәр үткәннең дәвамымы? Бүгенге тапшыру TRT Глобалдан Самир Хамманың 2025 елның 14 мартында дөнья күргән Франциядә исламофобия, колониаль тамырлар һәм дәвамлылык исемле мәкаләсенә нигезләнеп әзерләнде. Франция Төньяк һәм Көнбатыш Африканың зур өлешен, бигрәк тә Алжир, Марокко, Тунис һәм Сәхилнең кайбер өлешләрен колонияләштерде. Бу колонияларда халыкның күбесе мөселман иде, ислам нигездә артта калган, яисә Франция цивилизациясына туры килми дип күрсәтелде. Күп кенә белгечләр фикеренчә, бүгенге исламофобия Франциянең Алжирны колонияләштерү белән турыдан-туры бәйләнгән. Et puis surtout les musulmans de France dans leur imaginaire. Тарихчы һәм расычылыкка каршы активист Йосеф Буссома колониализм бары тик җир белән генә бәйле түгел иде. Ул шулай ук мәдәниятне һәм динне контрольдә тоту белән бәйле иде. Ислам проблема булып саналды, диде. Колония чорында Франция расычыл һәм мәдәни иерархия кертте. Колониядагы мөселманнарга диннәреннән баш тартмасалар, тулы граждан хукуклары бирелмәде. Мәсәлән, 1881 елда колониаль җитәкчелек җирле хукуклар канунын чыгарды. Бу канун Алжир мөселманнарын хукукларыннан мәхрүм итте, хәрәкәтләрен чикләде һәм ислам динен тыйды. 1905 елда Франция чиркәү белән дәүләтне айыру турындагы канунны кабул итте. Бу канун дөньявилыкны җөмһүриятнең төп нигезе итеп билгеләде. 1905 ел кануны башта католик ширкәвенә юнәлтелгән булса да, бүгенге көндә ул мөселманнарның еш кына җәмәгать урыннарындагы тышкы кыяфәтләре белән бәйле бәхәсләрдә кулланыла. Мәсәлән, мәктәпләрдә яулык бәйләүне тыю яки җәмәгать урыннарында хатын-кызларның йөзләрен каплауны тыю кебек бәхәсләрдә күренә. Авропа парламенты әгъзасы Рима Хассан кебек тәнкыйтьчеләр дөньявилык тигез кулланылмый, аның мөселман гамәлләрне башкаларга караганда күбрәк максат итеп алуын яклыйлар. Il faut pas oublier que la manière de le processus colonial français en Algérie, ça a été Алжирдагы колониализм тирән исламофобияны үз иченә алды. Ул Коръәнне тыйды, мәчетләрне япты, хатын-кызларны никапларын саларга мәҗбүр итте, ди Рима Хассан.
Аның әйтүенчә, 2021 елда кабул ителгән дискриминациягә каршы канун кебек бүгенге кануннар бу тарихны кабатлый. Бу канун дини төркемнәргә һәм мөселман мәктәпләренә контрольне көчәйтте. Күпләр канунның максатында турыдан-туры мөселманнар булуын белдерә. Соңгы вакытта халык ышанычлары дөньявилык исеме астында мөселман хатын-кызларның спорт белән шөгыльләнгәндә никаб киюен кабатлыярга омтылды. Тәнкыйтьчеләр әйтүенчә, бу дөньявилыкны читләштерү коралы итеп куллану. Рима Хасан, бу бары тик шәхесләрнең расычылыгы түгел, бу институциональ исламофобия. Хөкүмәт мөселманнарның кием салымын, мәктәбен һәм спортын тәмик итеп алады. Тел колониаль чордан бирле бик үзгәрмәде. Кайчандыр мөселманнар артта калган һәм куркыныч дип саналды. Хәзер исә ислам террор белән, никаб, басым белән бәйләп күрсәтелә. Буссума әйтүенчә, фикер шулук, ул бары тик заманча рәвештә тәкъдим ителә. L'islamоphobie est un des moteurs de cette fascisation. Буссума Франция мөселманнардан тулысынча ассимиляцияләшү таләп итә, әмма шулай ук аларга тигез хокуклар бирми дип сөйли. Исламофобик һөҗүмнәр арта. 2025 елның 25 апрелендә Мали ватандашы Абу Бакар Сиссе исемле егет Франциянең көньягындагы мәчеттә пычак кадап үтерелде. Һөҗүмче җинаять вакытында мөселманнарга каршы мыскыллаучы сүзләр әйтә һәм барысында видеога төшереп, Snapchatка урнаштырды. Соңыннан илдән качты. Матбугатта Оливер А дип әйтелгән шикле кеше 2004 елда туган Франция ватандашы. Ул 3 көн качканнан соң полициягә бирелде. Масса күләм мәгълүмат чараларындагы хисапларга караганда, ул Италиядан Франциянең көньягындагы Ним шәһәрендә мәхкәмәгә тапшырылды. Ул рас яки дин нигезендә алдан планлаштырылган һәм көчәйтелгән үтерүдә гаепләнергә мөмкин. Сиссенең үтерелүе Франциядә зур ризасызлык тудырды. Башта хөкүмәт вәкаләтлеләре бу җинаятьне нәфрәт җинаяты буларак кабул итәргә теләмәде. Аны зур проблеманың чагылышы дип түгел, психик авыру гамәле дип күрсәттеләр. Күпләр моңа протест белдереп урамнарга чыкты. Сиссенең үтерелүеннән 2 ай элек 27 февральдә Жаржу шәһәрендәге француз төрек җәмгыятенең мәчете яндырылды. Бу да мөселманнарга каршы ачык һөҗүм иде, ләкин масса күләм мәгълүмат чараларында бик аз яктыртылды. Бу 2 вакыйга аерым очраклар түгел, алар Франциядә дошманлыкның көчәюен һәм аның колониаль үткәненең дәвамын чагылдыра. Бүгенге золым, кырыслык, Алжир сугышы яки Сетиф үтерүе кебек вакыйгалардан аерылып торса да, тирән дискриминация дәвам итә. Нәрсә эшләргә соң? Рима Хасан Франция үзенең колониаль үткәнен кабул итәргә тиеш дип саный. C'est plutôt un racisme qui est encouragé, voire qui est institutionnalisé, c'est-à-dire Исламофобия тик томалдан барлыкка килми. Ул без өстендә бер кайчанда эшләмәгән тарихи нигезгә корылган, ди ул. Хакыйкать һәм гаделлек булмыйча торып, тигезлек мөмкин түгел. Әмма инкар итү һаман да көчле булып кала бирә. Күптән түгел журналист Жан-Мишель Апатиның эшчәнлеге Алжирдагы колониаль көч куллану турында сөйләгән өчен туктатылды. Реакциялар бик күп нәрсә аңлата. Франция һаман да үткәннәрен кабул итүдә авырлык кичерә. Бүгенге тапшыру ТРТ французча мәкаләсенә нигезләнеп әзерләнде. Тыңлаганыгыз өчен рәхмәт. Киләсе тапшыруда күрешкәнгә кадәр исән, имин булыгыз. Мен еллыкның беренче ширеге. Халыкара җинаять мәхкәмәсе геноцид, кешелеккә карата җинаятлар, сугыш һәм һөҗүм җинаятларын тикшереп хөкем итү өчен 2002 елның 1 июлендә Нидерландның Гага каласында төзелде. Рим статуты дип аталган килешү нигезендә корылган мәхкәмә 2003 елда эшчәнлеген башлап җибәрде. Һәм бигрәк тә Африка кыйтгасында һәм Көньяк-Көнчыгыш Азиядагы күпләп үтерүләрнең җаваплыларын хөкем итүне максат итеп куйды. Бүгенге көндә Англия, Франция һәм Германияны да үз эченә алган һәм 125 ил әгъза булган халыкара җинаять мәхкәмәсен Русия, Америка Кушма Штатлары һәм Израиль Рим килешүен имзалаган булсалар да танымыйлар.
Рим килешүе нигезендә Халыкара җинаять мәхкәмәсе дәүләт яисә Берләшкән Милләтләр Оешмасы Иминлек шурасы мөрәҗәгате белән тикшерү ачарга хокуклы. Моннан тыш, гаризасыз җинаять мәхкәмәсе прокуратурасы да үз инициативасы белән җинаять эше кузгата ала. Халыкара җинаять мәхкәмәсендә каралган иң игътибарны җәлеп итүче очраклар Суданның Дарфур төбәгендәге үтерүләр һәм ул вакыттагы Ливия дәүләт башлыгы Муаммар Каддафида гаепләнүчеләр арасында булган Ливиядагы җинаятлар һәм кешелеккә каршы җинаятлар булды. Икенче Фарсы култыгы сугышыннан соң хакимияттән бәреп төшерелгән һәм озак вакыт АКШ гаскәрләреннән яшеренгән Гыйрат дәүләт башлыгы Саддам Хусейн 2004 елның 30 июнендә беренче тапкыр судья каршына чыкты. Баас режимының 11 югары дәрәҗәле җитәкчесе белән бергә хөкем ителгән Саддам Хусейн мәхкәмә юрисдикциясен танымады. 1982 елда Дөҗәйл касабасында 140-тан артык шигый гыйраклыны күмәк үтерүдә гаепләнгән Саддам Хусейн үлемгә хөкем ителде. Бу хөкем 2006 елның 30 декабрендә башкарылды. 2009 елның 6 июлендә Кытайның Шэньҗан уйгыр үз идарәле төбәгендә иминлек көчләре һәм Кытай милләтчеләреннән торган кораллы төркемнәр уйгыр төркиләренә һөҗүм итте. Халыкара матбугатка керергә рөхсәт ителмәгән төбәктә уйгырларга оештырылган һөҗүмнәр нәтиҗәсендә рәсми саннарга караганда 156 кешенең гомере өзелде, 1000-нән артык кеше яраланды. 2012 елның 4 июлендә бөтен дөнья Швейцария, Франция шигендәге Авропа атом тикшерү үзәге лабораториясындагы Зур Адрон коллайдеры эксперименты нәтиҗәләренең игълан ителүен карады. Бу үзәктә үткәрелгән тәҗрибәдә популяр мәдәниятта Тәңре кисәкчәсе дип аталган һәм матдәгә масса бирә торган атом кисәкчеге табылуы игълан ителде. Кино тарихының легендар серияларынан берсе саналган Ата фильмының баш роль актерлары һәм фильмның чыганагын тәшкил иткән китапның авторы төрле елларда, ләкин бер үк атнада вафат булдылар. Китап авторы һәм фильмның сценаристларыннан берсе Марио Пьюзо 1999 елның 2 июлендә фильмда ата ролендә уйнап Голливуд легендасына әйләнгән Марлон Брандо 2004 елның 1 июлендә, фильмда Сони Корлеон ролен башкарып Оскар бүләгенә ия булган Джеймс Кан 2022 елның 6 июлендә вафат булды. Türk киносының мәшһүр актерларынан Кемал Сунал 2000 елның 3 июлендә 56 яшендә йөрәк иянәгеннән гомерен югалтты. Хабабам сыйныфы, Шәрык Булбулы, Кибар Фейзу һәм Капыжлар кралы исемле фильмнар белән беррәттән бик күп фильмнарда баш рольне башкарган Кемал Сунал Инәк Шабан образы белән төрек киносының онытылмас исемнәренең берсенә әверелде. Мен еллыкның беренче ширеге. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Тапшырыбызны Ярчан интернет һәм кесә телефоннарының TRT Динне кушымтасы аша тыңлыйларсыз.
Безнең программа һәр көн Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 1-дә 16 метрлы кыска дулкынның 17615 кГц шлыгыннан Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышны белән w.trt.dinna.com интернет адресы аша вот из радио каналыннан тапшыла. Ярты сәгатьлек тапшырылышыбызның кабатлавын Төркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8:40-да 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышлары белән w.trt.dinna.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT Dinna кушымтасы аша. Вот вес радио каналыннан тыңлыйларсыз. Тапшырабыз турында уй-фикерләрегез һәм киңәш тәкъдимнәрегезне көтеп калабыз. Мөхтәрәм тыңлаучылар, безнең адрес латин хәрефләре белән ПК 33, Яне Шәһәр, Анкара, Төркия. Почта индексы 06443. Электроник почта адресыбыз tatar@trt.net.tr. Әлегә без сезнең белән саулашабыз. Эфирдә киләсе очрашуга кадәр.